тизден мусульман дөньясы изге Рамазан айына керә. Әлеге изге ойга ниндирәк фикерләр һәм уй-ниятләр белән керергә тиешбез? Шул хакта безгә бәян итсәгез иде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Элхамдүлиллаһи раббил аламин. Инде элхамдүлиллаһ бөтен ислам дөньясы өчен менә хай ислам дөньясы килә бит инде Рамазан ае. Бу инде безнең исламның 5 багананың берсе хисаплана. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, ислам дине ул 5 баганадан тора. Шуның иң кыйммәтлесе шәһадәт, Аллаһка ышану дип атала, ул ихлас күңелдән. Һәм инде Пәйгамбәр галәйһиссәламның юлында булган бөтен хөкемнәрне дөрес итеп үтәү. Менә бу шәһадәт дип атала, Пәйгамбәр галәйһиссәламны кабул итү. Икенчесе инде намаз. Ул инде һәрбер мусулманның дине тоту һәм инде менә мусулманның күңелендә саклана торган изге ниятләрен саклаучы бер гамәл булып тора. 5 вакыт Аллаһ Тәгалә тарафыннан буйрылган, анасын инде закат һәм инде менә бу Рамазан аенда ул елга бер мәртәбә килә торган ай, шуның өчен шәһр Рамазан дип атала, ул Рамазан ае дип кабул ителгән һәм Аллаһ Тәгалә менә бу Коръәндә әйткән, ни өчен Рамазан аен шундый дәрәҗәгә күтәргән. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән: "Шәһр Рамазан аллази унзила фиһи ал-Куръан худан лин-наси ва байнатин минал худа вал фуркан." Ягъни сезгә бу айда иң кыйммәтле нәрсә индердем, ул Коръән дигән. Һәм инде аның максаты кешеләрне дөрес юлдан алып бару. Менә хадисләргә, риваятларга караганда Ибраһим галәйһиссәламгә килгән сугыф та шушы Рамазан аенда килгән. Муса галәйһиссәламгә килгән Таурат та шушы Рамазан аенда килгән дип хәбәр ителә. Аннарсын инде Гыйса галәйһиссәламгә килгән Инҗил дә шушы айда килгән дип кабул ителә. Һәм дә инде менә бу Коръән шулай ук килгән Рамазан аенда. Шуның өчен инде менә Рамазан шул хәтле кыйммәт. Аннарсын инде менә бу ураза тоту, ул Аллаһ Тәгаләнең бурычы. Без бит инде Коръән белән сөннәткә нигезләнәбез. Шуның өчен дә инде менә Коръәндә әйткән: "Фәмән шәһидә минкум аш-шәһра фальясум." Кем шушы Рамазан аена килеп ирешсә, уразалы булсын дигән. Бу Аллаһ Тәгаләнең безгә кушкан буйрыгы, әмере. Һәм шуның өчен дә инде һәрбер мусулман шушы китапка, Коръәнгә ышанган һәрберсе Рамазан аенда инде уразалы булырга тиеш. Монда инде бер көнне дә калдырырга ярамый. Һәрбер көн ул менә һәрбер көн билгеләнгән, хисапланган. Аны бер көнне калдыру да Аллаһ Тәгалә тарафыннан ничек дип әйтик инде тыела. Бер көнне калдыру да хәтта тыела. Менә шуңа күрә дә инде бу ай шундый кыйммәтле ай. Чөнки менә Аллаһ Тәгалә менә 183-нче аятта Бакара сүрәсенә әйтә: "Я юхаллазина аману кутиба алейкумус-сияму кама кутиба алал-лазина мин кабликум ла'аллакум таттакун." Аллаһ Тәгалә әйтә, менә безнең өммәткә, сездән алда килгән халыкларга да, иман әһелләренә дә шушы ураза билгеләнгән иде ди. Сезгә дә шушы ураза билгеләнде дип әйтә. Менә шуның өчен дә инде ул безнең өчен бик кыйммәтле. Ураза нинди булырга тиеш? Күп кеше бит менә ураза дигәчтен ул ашамауны күздә тота, ни өчендер? Башка гамәлләрен оныта. Ураза ул Аллаһ Тәгалә каршында гыйбадәт дип атала. Гыйбадәт нәрсә ул? Менә шул ук намаз укыган кебек, хаҗ кылган кебек, шушындый гыйбадәт дип атала. Безнең инде менә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд галәйһиссәлам әйткән: "Иннамал аъмалу бин-ният." Ягъни мәсәлән, бөтен эш ниятка нигезләнгән. Ягъни мәсәлән, кеше нинди ният белән уразага керә. Әгәр дә берәү әйтә икән, мәсәлән, әйдә бер ябыгырбыз, уразага кереп, әзрәк ураза тотыйк, менә дисә, бу кеше инде бер бәхетсез, көне буе аш торган бер бәхетсез кеше кебек кенә була. Менә шуның өчен дә инде менә кеше бу уразага кергән вакытта иң әүвәл Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга тиеш, шуны теләргә тиеш. Аның нияте шушындый булырга тиеш. Аннарсын икенчесе, аның нияте Аллаһ ризалыгын алу өмете белән уразага керү. Башка бер нинди ният тә булырга тиеш түгел. Ният дип әйтеп үткәч дәвам итсәк иде. Ниятне үзеңчә татар менә үзебезнең телдә генә әйтсәң ярыймы? Аны кычкырып әйтү мәҗбүриме, әллә күңелдән генә уйлап куйды җитәме? Ният дигән әйбер шундый нәрсә, мәсәлән, кеше әгәр дә үз телендә әйтсә дә дөрес. Чөнки мәсәлән, кеше әйтә, әгәр кеше мәсәлән гарәпчәсен әйтә дә белмәскә мөмкин. Андай хата ялгышлыклар да җибәрергә мөмкин. Шуның өчен дә инде кеше мәсәлән уразага ният кыла икән, аузу бисмиллаһын әйтә дә, илаһи ният кылдым, шушы Рамазан уразасына кермәкне Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен дип әйтә. Моны инде ул иштән генә әйтсә дә була, күңеленнән ният кылса да була. Ният аның теләгенә карап. Аны ни телдә әйтсәң дә, кычкырып әйтсәң дә, иштән генә әйтсәң дә дөрес була. Иншалла. Уразаны боза һәм бозмый торган нинди гамәлләр бар? Уразаны боза торган иң беренче гамәл ул да булса ашау, эчү һәм инде менә якынлык кылу.
Bu üç нәрсә инде төгәл әйтеп үтелгән тыелу дигән сүзнең ала торган сүзнән ала торган сүз ул тыелу менә иң беренчесе ашау эчү һәм инде якынлык кылу бу инде катгый тыелган гамәлләр. Ләкин шуның өстенә мәсәлән гайбәт сөйләү, кеше рәнҗетү, шул ук вакытта тәмәке тарту. Менә бу тәмәке тарту да шулай уразаны боза торган гамәлләр. Шуның өчен дә инде кеше бу айда бигрәк тә игътибарлы үзенә дә, якын тирәләргә дә бик нык игътибарлы булырга тиеш. Чөнки сыям дигән сүз, тыелу дигән сүздән алынган, ул теге тыелу дигән сүз ашау ичү генә түгел, үзеңнең күңелеңне дә тыю, нәфисеңне дә тыю, башка нәрсәләрне дә тыю. Ягъни мәсәлән, үзеңнең күңелеңә, тәнеңә хөрмәт белән карау дигән сүз. Менә иң беренчесе менә шушы ашау ичү һәм инде менә шушы якынлык кылудан тыелып тора. Уразага керер идем, намаз укыйм дип икеләнүчеләр бар. Без инде әйтеп үткәнчә, ислам дине 5 баганадан тора. 5 баганадан аның иң беренчесе шәһадәт. Ягъни мәсәлән, иң беренчесе уразага керүче кеше ул аңларга тиеш, ни өчен ул уразага керә, ни өчен, нинди ният белән ул керә, нинди максат белән керә. Бу инде шуңа нигезләнгән. Мәсәлән, кеше иң беренче Аллаһ ризалыгы өчен ураза тоту турында нияте булырга тиеш. Инде әгәр ул намазын укымый икән, инде әгәр дә кеше тели икән уразага керсен, намазын укымаса да керсен. Чөнки бер җирдә кем ул намаз укымый ураза тотырга ярамый дигән сүз юк. Чөнки 5 багана бар. 5 багананың беренчесен, икенчесен тергезсәң дә, бу синең үзеңнең динеңне куәтләндерү, аның нигезен ныгыту дигән сүзгә карап кала. Мәсәлән, инде һәр менә Коръән-и Кәрим шәрифтә Хашр сүрәсендә Аллаһ Тәгаләнең әйткән шундый сүзе бар. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون دي الله تعالى. الله تعالى ey kişiler de Allah'a Teala'nı unutmuşlardan bulmağız. Ne namaz okumamış kişi bittiğinde Allah'ını unutkan, onun dünya kəsibi anı baskan, hem dünya kəsibi basu neticesinde onun vakti yok, namaz okurga, mümkünlüğü yok namaz okurga. Yani şunun için Allah Teala'ya da وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهِ Allah'ını unutmuşlardan bulmağız. اُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ Onlar bozuk kişilerdir. Yani mesela Allah'ın emrinden ütemeyen kişinin Allah Teala bozuk diyor. Bozuk нәрсе деген söz günah kolu. Yani mesela namaz okumada zor günahlarının birisine kirtiler. Şunun için de indi eğer de kişi mesela urazasında niyetlep ütkərgə niyetliyken tilesi ona bir yaxşı bulan indi mine bu ayda direkt de namazında okusa. Eğer de indi okumayken indi urazasına barı bir kılsın. Çünkü uraza da Allah rızalığı için tutular inşallah.